Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Сезне зәңгәр экраннар каршына җомга көн чыгарылышын карарга дәшәбез. Атна информацион программасында хәбәрләрдән сезне мин, Әлмира Мәүлетова, таныштырырмын. Безнең әлеге чыгарылышта. Районыбызда Сабан культураларын чәчү төгәлләнде. 25 май көнне чыгарлы сыйныф укучылары өчен кыңгырау соңгы тапкыр чыңлады. Районыбызда Сабан культураларын чәчү төгәлләнде. Барлык авыл хуҗалыгы предприятиесендә эш оешкан төстә башкарылды. Чәчүлек мәйданнарыннан безнең иҗат төркеме әзерләгән материал. Район буенча айырым алганда 5000 гектарда язгы будай, 7500 гектарда арпа, 2100 гектарда борчак, 800 гектарда солы туфракка күмдерелде. Бер төккә кукуруз 1200 гектарда утыртылган. Чәчүне беренчеләрдән булып, Симет Мөхәммәтшин хуҗалыгы җаваплыгы шикләнгән Сабай җәмгыяте игенчеләре тамамлады, ди районның баш агрономы Ринат Нигъмәтҗанов. Бүгенге көндә инде безнең бөтен Сабан культуралары инде чәчелеп бетте дип әйтергә була. Ул инде 16800 гектарда башкарылды. Безнең язгы будай культурасы 5000 гектарда, арпа 7500, шулай ук солы 800 гектарда һәм борчак 2100 гектарда башкарылды инде. Хәзер бүгенге көндә шушы культураларны тишелеп чыгу алдыннан тырмалау бара, барлык мәйданда дагы һәм тамырдан тукландыру инде. Барсында шул селитр белән башкаралар инде. Шулай ук бүгенге көндә безнең 1200 гектарда кукурузны бер төккә үстерү буенча чәчелде. 1200 гектарда һәм силоска чәчү бара бүгенге көндә. Ул инде где-то 3700 гектарда башкарылды, барсы 4700, где-то 1000 гектар калып бара бүгенге көндә. Шулай ук менә без киреп киттек инде икенче иген культурасы булып бара инде үзә бәрәңге. Ана бүгенге көндә тимершык, мишән, сатыш һәм шутсу хуҗалыкларында утырталар. Алар инде полный көчкә бүген эшләп баралар инде. Бәрәңге 179 гектар майданда утыртылачак. Моның өчен Самара һәм Казан шәһәреннән супер элитный сортлар кайтартылган. Быел тирлек азыгын арттыру максатыннан катнаш азык, силоска әзерләү өчен кукуруз, аксымны күтәрү максатыннан борчак күпләп утыртылды. Без барган җаваплыгы шикләнгән Сабай җәмгыятенең Сатыш филиалында игенчеләр 2010 елгы корылыктан соң даими үстерелә башлаган судан күләнен чәчү белән дә мәшгуль иде. Әлеге үләнне синаж өчен күпләп әзерлибез дип белдерде хуҗалык агрономы Рамил Шаймарданов. 2000 гектарда чәчү машина башкарылды инде. Нашол 50 гектар суданка бар иде, аның соң гектардан чәчү бара, һәм шу 100 гектар кукуруз чәчүгә калып бара инде. Быел чәчүләр тиз башкарылды, үзебезнең икенче механизаторлар тырышлыгы белән актив рәвештә чәчү бетерә алдык вакытында инде. Безнең алдыгы чәчүләр шул сызы тракторлары белән Валиев Ринат, Казиев Камил, Фархулин Рафислар әйбәт чәчтеләр, һәм кукуруз чәчүендә Валиев Илдар чәчте. Язның соң килүе, күпләп яуган яңгырлар, түбән температура кырышләрендә тоткарлыклар тудырды билгеле. Әмма технологияне дөрес кулланып, сыйфатка омтылып эшләүче хуҗалыклар бу авырлыкларны җиңеп Сабан культураларын чәчүне вакытында тамамлады. Хәзер исә җылы җәйгә өмет итәргә калды. Бөтен республика буенча 2015-2020 елларда урман хуҗалыгын үстерү дигән программа эшләп килә. Әлеге программа нигезендә агачлар утыртыла. Узган атнада безнең Саба районында Идел буе округының урманчылык вәкилләре семинары узды. Биредә иң оста урманчылар тәҗрибә уртаклашты. Семинарның максаты алдынгы тәҗрибәләрне башкаларга җиткерү. Программа кысаларында ел дәвамында республикада 2000-нән артык гектарда агачлар утыртыла. Семинар узган көнне Идел буе округы вәкилләре Сатыш авылы биләмәсендәге таулыкта террасалау юлы белән агач утыртуны күзәтә алды. Таулы урыннарда террасалау юлыннан башка утырту мөмкин түгел, чөнки техника керә алмый. Һәм утырту да җайсыз, ди урман хуҗалыгы министры урынбасары Әмир Бәдретдинов. Җирне йыртып чыгу таләп ителә, кайда утырту җайсыз, шул урынга кул белән утырталар. У нас в республике принята программа развития лесного хозяйства 2015 с 2015 по 2020 год. Вот сегодня мы находимся на территории, на площадке, где создаются овражно-балочные культуры методом террасирования согласно вот этой программы. Для чего предназначено вот такое лесовосстановление, скажем? Во-первых, предназначено для защиты от водной эрозии. Во-вторых, такие земли, они не используются ни в лесном хозяйстве, ни в сельском хозяйстве. И
когда мы создаем такие культуры овражно-балочного типа вдоль полей, вдоль оврагов, эти деревья, они играют роль в повышении урожайности в сельском хозяйстве, сельхозкультур. И эффект мы от этих полей, от этих лесов мы будем получать уже через 5 лет. И вот по некоторым исследованиям, есть результаты исследований, еще при Советском Союзе это все проводилось, урожайность повышается от 40 до 90%. Вот для этих целей мы создаем эти овражно-балочные культуры. Шарада Идел буе округының урман хуҗалыгы департаменты җитәкчесе урынбасары Сергей Ковалев та катнашты. Ул республикада урманчылыкны җәелдерү вазгыятен бәяләде. Оно проходит в рамках изучения работы лесного селекционно-семеноводческого центра Республики Татарстан, то есть который был построен при совместном участии Федерального агентства лесного хозяйства и Республики Татарстан. То есть на сегодняшний день он вышел или уже работает в полную расчетную мощность, 12 миллионов штук сеянцев в год выращивается. То есть, приехали изучить опыт, коллеги приехали из других субъектов для того, чтобы изучить, пообщаться, поделиться опытом, скажем, оценить результаты уже работы, потому что, получается, с 2012 года центр функционирует, скажем, есть на что посмотреть. То есть в рамках обмена опыта прежде всего. Республика Татарстан, она удивляет по многим позициям, по многим вопросам. То есть, приезжаем, не перестаем удивляться отношению, прежде всего, к ведению лесного хозяйства, к ведению сельского хозяйства, то есть комплексному подходу, имею в виду, наверное, в рамках всех видов деятельности. То есть остается только получать или приобретать какой-то дополнительный опыт. Важное мероприятие, я считаю, для того, чтобы прежде всего получить опыт, информацию, и увидеть все своими глазами, как это все происходит. Агачлар утырту уңышны яхшырта, күбәйтә, эрозияны бетерүдә ярдәм итә. Шулай ук адамны саклый, су әйләнешен көйли. Семинарның төп темасы булды лесной семеноводство дип ата, орлыкчылык инде бу. Безгә монда җыелдылар бүген Приволжский федеральный округтан, нәкъ безнең шикелле урманчылар. Монда безнең бар Ульяновскидан, Пензидан, Чувашидан бар, Маридан бар. Төп бүгенге көнгә төп безнең задача дип әйтергә кирәк инде. Безнең күрсәтәсе килде үзебезнең эшебезне, көндәлек эшебезне, көндәлек урманчының эшен. Үзегез күргәнегезчә, менә без иң беренче участокта күрсәттек инде. Безнең ел сайын 1400 гектар крутой склоннарда, текә тауларда дип әйтик. Без яшь үсентәләр утыртабыз. Аның 600 гектары текә тауда, 700-800 гектары тигез урында була. Тигез урында дигәчтә инде ул барыбер шул төп аның задачасы булып тора инде противоэрозионный дип инде сулар җырмас өчен, бездә җил юк, җил җырмас өчен инде төп ни булып тора задачасы. Аннан соң инде безнең бүгенге көндәлеккә каралган инде семинарның яңадан да безнең алда утыртылган нәкъ шулай ук посадкаларны күрсәтү, аларның үсешләрен күрсәтү. Аннан соң инде безнең яңадан да шул бүгенге көндәлек тәртибендә бар инде безнең бит инде комплекс белән эшләгәч, без урманны да кисәбез, переработка да ясыйбыз. Шулай ук безнең селекционный центр да бар, аны да күрсәтәсе килә. Иң беренче бит инде төп посадка тотуның төп ни булып тора орлык. Ул безнең орлыкчылык селекция центры инде. Аннан соң безнең бар дендрологический сад, без анда да керәчәкбез инде. Анда да безнең 400-дән артык төр бар, агач төрләре. 200 төрдән артык бар безнең анда үләннәр дип әйтергә кирәк.
Агачлар территорияның нинди булуына карап утыртыла. Хәзер монокультуралардан китеп, катнаш урманнар булдырырга тырышалар. Ник дигәндә, әлеге культуралардан җитештерүчәнлек югарырак. 25 май көнне районыбызда чыгарылыш сыйныф укучыларын зур тормыш юлына кузгалырга чакыручы Шатлыклы да, Моңсуда соңгы кыңгырау чыңлады. Саба гимназиясында һәм Шәмәдән лицейында үткән соңгы кыңгырау бәйрәме хисләргә бик бай булды. Соңгы кыңгырау тавышы төрле кешегә төрлечә яңгырый. Гомерен мәктәпкә багышлаган укытучылар өчен горур тавыш белән, беренче уку елын тәмамлаган бала өчен кыңгырау шыңы шатлык вәгъдә итә. Чыгарылыш сыйныф укучыларына яңа ачыш, яңа уңышлар, яңа үрләр, яңа дуслар вәгъдә итеп шыңлы юл. Саба гимназиясының актлар залы бәйрәмчә бизәлгән. Дөнья гүзәле булырдай кызлар, рыцарь кебек егетләр шатлык һәм дулкынлану белән бәйрәм башланыр мизгелне көтәләр. Соңгы кыңгырау алар өчен гимназия белән саубуллашу булып яңгырый. Һәр чыгарылышны укытучылар коллективы зур өметләр белән олы юлга озата. 11 ел буе карап, тәрбияләп, үзебезнеке дип яратып, укыткан, үстергән, тәрбияләгән дип әйтәсем килә укучыларыбызны олы тормышка җибәрү рәхәт түгел. Бүген без 18-11 сыйныф укучысын олы юлга озатабыз. Алар бик тырышлар, алар бөтенесе серле. Бәлки без алар ачкыч табып та бетерә алмаганбыздыр әле, но алар бик тырыш. Имтиханнар алдыннан борчылалар. Чөнки бөтен укучының дагын имтихандан уңышлы дип тапшырып, югары уку йортларына керәселәре килә. Алар үзләренең каршыларына куйган максатларына ирешәселәре килә. Алай гына да түгел бит әле, алар әти-әни алдында җаваплы. Чөнки әти-әни тырышып үстергән, аларга күпме көч куйган. Хәзер менә шул тырышлыкны куйган кешене аларга акларга кирәк. Мин ышанам, бөтенесе дә уңышлы булырлар дип, бөтенесе бирерләр дип, бөтенесе дә аттестат алырлар дип. 11-ләрнең сыйныф җитәкчесе Әлфия Әхмәтгалиева, алар шул кадәр дус булдылар. Гимназия һәм сыйныфташлар белән аерылышу бик кыен ди. Алар өчен бүгін соңгы кыңгырау яңгыраячак. Бу минем өчен шатлыклы да, моңсу да көн. Шатлыклы, чөнки алар җитешкән кызлар, егетләр булып, мәктәп усагасын атлап, олы тормышка аяк басачаклар. Ә инде моңсу, чөнки мин аларны бик яраттым. Аларны үз балаларымдай күрә башладым. Аларны сагынырмын. Мин аларга киләчәктә ак юллар, күп уңышлар, үз юлларын табуларын һәм югалып калмауларын теләр идем. Саба гимназиясының чыгарылыш сыйныф укучыларын Саба районы башлыгы Рәис Минныканов тәбрикләде. Безнең шушы районыбызның дәрәҗәсен күтәреп, сез әле үзегезнең бер дәрәҗәдә торасыз һәм үзегез яраткан профессияләрне булдырып, матур тормышта яшәрсез дип теләк белдереп калдырам. Минем әйтәсем килә, моңарчы райондағы җегетләребез, кызларыбыз сынатмады. Киләчәктә шулай булыр дип уйлыйм. Сезнең белән бергә киләчәк турында уйлыйм. Бөтен киләчәк сезнең булды. Сез нинди буласыз, без шундый тормышта булабыз. Шуның өчен сезгә бөтен нинди хыялларыбыз бар, бөтен тормышка ашсын. Һәм инде әти-әниләрем алдында кызыклык китермичә, район алдында матур тормышка яшәргә сезгә яхшы юллар сезгә. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры урынбасары, Мәгариф өлкәсендәге күзәтчелек һәм контроль департаменты җитәкчесе Гөлнара Габдрахманова соңгы кыңгырау бәйрәмендә катнашу өчен Саба гимназиясына кайтуына бик шат булуын белдерде. Мин бүген бик шатланып килдем Саба җирлегенә. Ни өчен дигәндә, бу минем үземнең бетергән мәктәп. Мин монда укыдым. 30 ел элек без бу мәктәпне битереп, нәкъ шулай итеп, матур итеп, бу булсагадан атлап чыгып киткән. Һәм безнең тормышыбыз бик яхшы, без матур гына яшәп ятабыз. Бүгенге көндә мин бик шат һәм бәйрәм бик матур булды. Балалар, Саба гимназиясының балалары бүгенге көндә дә иң матурлары, иң акыллылары, иң белемнәре. Монда иң яхшы педагоглар эшлиләр. Алар үз балаларына бөтен белемнәрен биреп, бөтен хезмәтләрен куеп, балаларның исән-сау, тау-сау булулары өчен бик каты борчылалар. Һәм алар бу тормышта үзләренә аяк басып, рәхәтләнеп, үз фикерләрен әйтә белеп, үз белемнәрен җиткерә белеп, тормышта яшәп яталар. Мин бу коллективка котлыйсым килә бу коллективны. Һәм аларга киләчәк тормышларында да шулай итеп, матур итеп, авыртмыйча, исән-сау булып, хәвер-хәтәр күрмичә яшәргә ак бәхетләр балаларга заг итеп, матур итеп яшәп, егыларны, экзаменнарын биреп,
һәм инде үзләренең керәсе килгән бөтен уку йортларына үзләренең аласы килгән бөтен һөнәрләрне алып, бу районга киләчәктә дә кайтсыннар дип теләктә калам. Әти-әниләргә түземлек телисем килә, балаларыбыз исән-сау булуыбызга шатланып, матур итеп яшәргә насыйп булсын, озак иттереп. Уку еллары сизелми дә үтеп китә. Соңгы кыңгырау бәйрәме мәктәп белән саубуллашуны да, шул ук вакытта олы тормышка аяк басуны да аңлата. Менә без ничә көннәр әзерләндек, я Алла бетсен генә инде биргәник, бүгенге көнгә җиткәчтенә күңелдә шундай әйбер, мәктәптән дә китәсе килми, там 1-2 ел укыйсы килгән шикелле шундай әйберләр инде. Сегодня волнующее впечатление, и со школы очень сложно расставаться, так как она навсегда в нашем сердце, и мы никогда не забудем ее. Соңгы кыңгырау бәйрәмендә укучылар күңелендәге дулкынлану әти-әниләргә дә күчте. Кыңгыраулар шыңы мәктәп елларына алып кайтса да, балалар өчен горурлану һәм борчылуны да яшереп булмый. Безнең улыбыз 11 ел буе гимназиядә укыды, шушы мәктәпне яратты, башкасына күчмәде. Нәрсә дип әйтергә кирәк? Мәктәп тормышы озын булсагалы, аларның укытучылары күп алышынуга карамастан да, бергә күркәм, тату булып, укытучылары оештыра алды, берлектә бердәм булып укыдылар. Мин аларга әйтәсем килә, гимназия җитәкчесеннән башлап, барысына рәхмәт. Соңыннан бәйрәм 9-нчы сыйныфлар өчен дәвам итте. Чыгарылыш сыйныф укучыларына ак юллар телибез. Сау бул мәктәп, исәнме яңа тормыш. Бу балаларның мәктәп бусагасын атлап кергән көннәре әле генә булган кебек. Баксаң, 11 ел узып та киткән. Узган гомер күз ачып йомган ара диләр. 11 ел дәвамында дәрес башланганын, тамамланганын бер өзлексез хәбәр итеп торган кыңгырау 25 майда Шәммәрдән лицее чыгарылыш сыйныф укучылары өчен соңгы тапкыр яңгырады. Уку йорттан быел 78-9-нчы, 20 укучы 11-нчы сыйныфны тамамлый. 10 елдан артык бер класста, бер парта артында гел янәшә укып, күңелле чаралар оештырып дус тату яшәгән дуслар, классташларның бүген инде аерылышасы килмей. Күңелләрендәге рәхмәт хисләрен алар һәркемгә җиткерә. Саубуллашу вальс аша. Алар мәктәпләренең йөзе, шатлыгы һәм горурлыгы, укучылар белем учреждениесенең җәмәгать һәм иҗтимагый тормышында яхшы нәтиҗәләр биргән. Аларга тапшырылучы мактау грамоталары да әнә шуны дәлилли. Бу бәйрәмгә бик зур нәтиҗәләр белән килдек. Безнең Шәммәрдән лицее беренче урында тора Республика Татарстан мәктәпләре арасында. Һәм инде әйтеп киткәндә, атап киткәндә инде Бірінші орын по подготовке к новому учебному году бар біздің. Мына әлі бір икатналық кіне грантқа ие болдық. 500 000 размерында грант выиграйттық мәктәп. Һәм инде балаларға һәм укытучыларга ял тәтірі бөлме ясарға сметада қаралған ие. Һәм инде шул ақша қайтса, шул направлениелер шисті була. Нәтижелер бик көп. Быелны 41 орын біздің район олимпиадалары буенча җиңсәк, 3 международный олимпиада нәтиҗә бар һәм 4 республика эчендә призлы орын бар инде. Һәм инде бөтен район халкын һәм Татарстан укучыларын шул матур бәйрәм белән котлыйбыз. Һәм бәхет, яңа уңышлар, уку йортларына барып, матур гына киреп, безне яңадан кайтып, сөендерде дип ышанып калабыз. Канат ярып мөстәкыйль тормышка очарга әзерләнүче егет-кызларны лицей директорынан алып, башка җитәкче вәкилләр, әти-әниләр, беренче укытучылар тәбрикләде. Үзләренең үгет нәсихәтләрен җиткерделәр. Дорогие учащиеся, уважаемые учителя, родители, приглашенные товарищи, я хочу горячо и сердечно от имени главы Савинского муниципального района Раисы Маргариевича Миниханова, от имени исполкома районного совета и от себя лично поздравить вас с этим замечательным днем, днем, который останется в памяти каждого выпускника, каждого участника на всю оставшуюся жизнь. Это днем последнего звонка. Действительно, школьные годы очень интересные, насыщенные,
к сожалению, очень быстро проходят школьные годы. Я думаю, со мной согласятся прежде всего выпускники, а также учащиеся, которые сегодня закончили только 1 класс. Учеба – это очень сложный, большой, многогранный труд, который требует вовлечения как усилий самих обучающихся учеников вас, а также родителей и педагогического коллектива. Мы видим, с большими, хорошими результатами вы подошли к окончанию этого учебного года. И в целом район очень хорошо справился с теми задачами, которые были поставлены на августовской конференции. Очень много призеров и победителей всероссийских, межрегиональных, республиканских олимпиад. Всего 54 человека у нас стали призерами олимпиад в этом году. Очень много учащихся, которые добились хороших показателей в спорте. И вот сегодня у нас по району 109 учащихся заканчивают 11 класс и готовятся начать самостоятельный жизненный путь. Я хочу искренне вам пожелать, чтобы каждый из вас нашел свой путь в жизни. А до этого успешно сдал единый государственный экзамен, а также испытания, которые предстоит сдавать учащимся 9 класса, и чтобы вы могли реализовать себя. Жизнь очень сложная на сегодняшний день. Сложность его объясняется тем, что надо быть многогранными, надо быть успешными, надо быть продвинутыми, как мы сейчас говорим. Для этого у вас все условия есть. Я хочу вам пожелать действительно везения в жизни. Без этого невозможно, но и старания. И стойко идти к цели, которые вы поставили перед собой. Шәмәрдән лицейында киләчәктә химия, биология һәм социаль икътисади юнәлеш буенча эшләүче сыйныфлар булдырырга ниятлиләр. Мондый уку йортында белем алу әлбәттә зур бәхет. Әти-әниләр, укучылар да моны яхшы аңлый. Минем малаем быел 9-нчы сыйныфны тәмамлый. Әле 10-11-гә калам дип әйтә Алла бирсә. Бик тырышып укый, 4-5-ләргә генә. Уңышлар телибез инде аларга. Бик моңсу көн. Шын уңышлар, исән-сау укысыннар. Безгә шатлык, бәхет китерсеннәр. Иң зур теләгем шул. Бик әйбәт укыдылар, Аллаһка шөкер. Әле минем малаем олимпиадаларда катнашып, бик күп җиңүләр яулаган кеше. Мин менә быелгы 9-нчы сыйныф укучыларының беренче укытучылары буларак килдем. Аларны 4 ел башлангыч мәктәптә укыттым. Бик яраттым аларны. Алар менә безнең мәктәпкә кызыллык китермичә, бик тырышып укыдылар, бик тәртипле булдылар. Минем нәрсә телисем килә инде, мин бәхетне иң беренче сәламәтлектә күрәм. Сәламәт булсыннар. Исән-сау экзаменнарын биреп, тиешле уку йортларына кереп инде, үзләренең профессияларын, яраткан профессияларын сайласыннар. Аннары минем иң яраткан сүзем бар инде. Аларның эшли башлагач, өйдән эшкә барасылар килеп торсын, һәм эштән сөйнә-сөйнә өйгә кайтасылар килеп торсын. Мин алда классларда укыткан укытучыларына бик зур рәхмәтемне әйтәм. Коллегаларыма сәламәт булсыннар, бәхетле булсыннар. Барсында бүгенге шатлыклы да, моңсу да бәйрәм белән котлыйм. В этом году все так очень торжественно, ярко. Вот. Но, знаете, неохота, вот многие уходят, многих мы теряем в этом году, многие не хотят оставаться на 11 класс, и вот у нас уже сформируются новые классы, да. Это вроде будут хорошие классы, но не будет того, что было до этого. Не будет тех, кто учился с нами с 1 класса, с 5 класса. Будут новые классы, но мы старых друзей никогда не забудем. И вот этот день выпускной, он одновременно самый торжественный и самый грустный день. Потому что вроде мы и заканчиваем школу, мы выходим во взрослую жизнь, и нам от этого и весело, и грустно одновременно. 11-нчы сыйныфларның йөзләрендә шатлык чаткылары булса да күзләре моңсу. Хәзер менә елларны артка чигереп, 1-нче сыйныф укучылары булыр иде алар. Бүген исә олы тормыш юлы башында торалар. Менә мәктәптән соң минем үземнең вузга барасы килә, эшкә барасы килә инде. Я очень благодарна своим родителям за то, что они меня вырастили и воспитали таким образом. Я учусь в этом лице уже 11 лет. Я очень благодарна своим учителям за то, что они в нас все вложили, вбили в нас все свои силы.
Нам очень не хочется уходить, но нам уже пора нам поступать в училище, в университеты. Соңғы қыңғырау тауышы яңғырай. Бұйыл ул мәктәптән кетуші укучылар үшін үзәк үзгіш болып ишетелә. Алда озын юллар, гамле студент еллары, хезмәт баскычлары көтә. Аны аларга чын шәхесләр, исемнәрен горурланып телгә алырлык кешеләр булып үтәргә насыйп булсын. Соңгы елларда чыгарылыр сынып укучыларының барысы да югары уку йортларына керергә омтыла. Укып бетергәч, аларның яртысы диярлек үзе сайлаган һөнәр буенча китми. Я эш тапмый, я бу һөнәр аңа ошамый башлый. Шуны истә тотып, Саба гимназиясында профориентация системалы рәвештә алып барыла. Шушы көннәрдә Саба гимназиясына Казанның мастер-проф оешмасы белгечләре килеп, 8-11 сыйныф укучылары арасында тестлар үткәрде. Укучылар төрледән-төрле анкеталар тутырып, үзләренә туры килә торган һөнәрләрне сайлады. Киләчәктә укучыларга нинди һөнәр кирәк булачак, аңа нәрсә кызык, нинди өлкә якын булуның барысы да исәпкә алынды. Укучыларга кешеләр белән эшләү ошыймы, әллә техника беләнме, булары да каралды. Сколько лет ездим, причем мы работаем со школьниками не только, ведь приезжаем в Сабы, мы работаем, всю Казань проводим со школами, все школы Казани, вся республика тоже, а мы охватываем профориентации. Вот. Дело в том, что это действительно полезная работа, нужная. Вот мы даже проводим профориентацию, вот недавно проводили, вроде уже май, то есть заканчивают школьники учебный год, 11 класс. И когда мы делали анализ, опрашивали, то из 11 класса где-то 30% еще не знают, на кого пойдут учиться. Это 11 класс. А 10 класс, вот на данный момент тоже смотрели, до начала мая тоже опрос сделали. Больше 50% из 10 классов не знают пока, на кого пойти учиться. Конечно, профориентация, безусловно, нужна. Ее нужно начинать даже раньше, чем 8 класс. Но, по крайней мере, пока у нас получается только начинать с 8 класса, но это тоже нужно и важно охватить всех школьников, что мы как раз и делаем. Мы рассказываем не только о том, как правильно выбирать профессию, что нужно учитывать при выборе профессии, но и говорим о том, какие востребованные и маловостребованные профессии по Республике Татарстан, значит, и в Казани, как правильно выбирать профессию и вообще как разбираться, что такое востребованная профессия, что такое маловостребованная профессия, как разбираться в этом. И, естественно, что нужно и знать выходы. Если все-таки школьник выбирает маловостребованную профессию, ну что же сделаешь, если хорошая, то есть для него это интересная профессия, и он хочет выбрать, но она маловостребованная. Не хочется подрезать крылья, говорить, не ходи, не учись на эти профессии, они маловостребованы, по ним трудно устроиться. Мы предупреждаем, но крылья подрезать не хочется. И тогда в этом случае мы объясняем, учим, что делать, какой есть выход, если они выбирают маловостребованные профессии. Вот. Это в основном мы расширяем, значит, расширяем выбор профессий за счет получения дополнительных профессий. Мы говорим о том, что получаете дополнительные профессии, чтобы подстраховывать себя, и чтобы эти профессии дополнительные, может быть, даже не одна, а 2-3 профессии, которые подстрахуют в жизни и которые не оставят их без работы. Ахырдан балалар үзләренә нәтиҗә чыгарды һәм нинди һөнәр бүгенге көндә кирәклеге турында уйланды. Иртәнге 7-дә подъем, кичке 10-да отбой һәм көн дәвамында тактик әзерләнүләр. Саба районы мәктәпләренең 10-нчы сыйныфында укучы егетләр һәм кадетлар бу көннәрдә армия кануннары буенча яшәде. 3 көнгә сузылучы мондый хәрби кыр җыеннары мәгариф бүлеге тарафыннан ел сайын үткәрелә. 18-20 май көннәрендә табигать шартларында егетләрнең үткән зур сынаулары турында алдагы хәбәрдә. Мәктәп программасы нигезендә алып барылучы хәрби белем бирү фәненең гамәли өлеше нәкъ менә шулай табигать шартларында барырга тиеш. 5 көннең икесе мәктәп күләмендә узган. Егетләрнең бүгенге көндә күренә, аларның әзерлекләре, бу иң беренче преподаватель, мәктәп преподавателе, ОБЖ преподавательләренең тырышлыгы белән эшләнгән эшләр сизелә. Аларның строевой подготовкалары, подтянутость, внешний вид уже практически
армияга әзерлекләре күренеп бара. Тантаналы ачылышта диңгезче моряклар да катнашты. Үзләренең угыт-насихатларын җиткерде. Укучылар табигать шартларында яшәү күнекмәләрен үзләштереп, тактик әзерлекне камилләштерәчәкләр. Монда өйрәнүләр нәтиҗәсендә егетләр мәктәп баскычларыннан ук туган ил каршында булган изге бурычларын танып беләләр. Моннан тыш әле алар мөстәкыйль яшәүнең ни икәнен дә төшенәләр. Биредә әти-әниләр юк, һәр мәсьәләне үзеңә хәл итәсе. Армия сафларында нинди тәртип белән яшәсәләр, монда да шундый ук таләпләр куелган. Биредә алган белемнәре, туплаган тәҗрибәләре армия тормышында гына түгел, көндәлек тормышта да кирәк булачак. Биредә быел 80ләп егет бар. Зөлфәт Галимуллин, Фәнис Ганетдинов та бик теләп килгәннәр. Максатлары армияга китәр алдыннан тәҗрибә туплау. Без бу полевой сбор хәрби патриотик әйберне бик көтеп алдык инде. Бик көтәсе әйбер автоматтан атасы килә. Башта ерәнү авыррак булды инде, килгәч тә Илнур Зуфарович бик катырак кына әйткәрәгәч, иткәч анда авыррак булды. Әкренәп сәгатьләр бара-бара ияләндек инде. Син армияга барырга әзерме? Әзер, теләк бар. 11-не битергәч булыр микән, или уку йортларын әйбәтләп тамамлагач булыр микән. Монда килгәндә 14 километр йөгереп килдек. Шуннан соң палаткалар кордык. Менә мин бик зур рәхмәтемне безнең директорга әйтәс килә, Закирҗан Миңнемовска. Шушы менә оешмаларны оештырган өчен безнең ул алдагы киләчәгебез турында гына уйлый. Аңа менә шуның өчен бик зур рәхмәт әйтәс килә. Хәрби кыр җыеннары 20 май көне тәмамланды. Егетләр биредә ирешкән уңышлары өчен бүләкләр һәм грамотага ия булды. Әлеге укучылар турында солдат шинелен кияргә бүгеннән үк әзер һәм ил тынычлыгында курыкмыйча алар кулына тапшырырга мөмкин дияргә була. Ә хәзер спорт яңалыкларына күзәтү. 20 май көне 2001-2002 елгы яшүсмерләр арасында пляж волейболы буенча Татарстан Республикасы укучыларының 11-нче спартакиадасының сайлап алу этабы булды. Нәтиҗәләргә килсәк, 3нче урында Сабабаш, 2нчедә Сатыш, 1нчедә Симет мәктәбе командасы. Узган атнаның шимбәсендә биек җиңү көне уңаеннан Наратбыз сараенда тимераякта фигуралы шоу буенча район беренчелегенә ярыш узды. 2011 ел һәм аннан яшьрәкләр арасында беренче адым ясаучылар арасында беренчелеккә Рөстәм Шаймиев чыкты. Яшь фигурист номинациясында Кирам Вафин һәм Нәргизә Гашетдинова беренче, 3нче разряд буенча Карина Ракипова беренчелекне алды. 21 май көне Саба йөзү бассейнында кызлар һәм малайлар беренчелек өчен көч сынашты. Биредә 70тан артык кеше катнашты. Үз категориялары һәм йөзү алымнары буенча беренчелектә Әмир Рафиков, Рената Мөбәрәкова, Сабина Хабирова, Инсаф Гыймадиев, Әдилә Бахманова, Тимур Миннегулов, Әмир Габдрахманов, Динә Рафикова, Лиана Хабирова, Әмир Исрафилов. Барлык җиңүчеләр һәм призерлар акчалата бүләкләр һәм грамота белән бүләкләнде. Шулай ук яшь йөзүчеләрнең әти-әниләре өчен дә эстафета үткәрелде. Иң яшь катнашучыларны да билгеләделәр. Алар Әгләм Сафин һәм Ислам Мусин. Бүген сезгә җиткерәсе яңалыклар шулар иде, хөрмәтле телевизор караучылар. Иртәгә 27 май көнне Рамазан аена керәбез. Аллаһ Тәгалә уразаны дөрес ният белән асыл мәгънәсен аңлап тотарга ярдәм итсен һәм тоткан уразаларыгызны кабуллардан кылсын. Ә без сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.